Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Мичән төп мәктәбе укучылары сәламли. Бүген Мәктәп ТВ тапшыруын без Тимурбаева Азалия һәм Ибраһимова Камилә алып барырбыз. Мәктәбебезгә рәхим итегез. Мәктәбебез белән тагын да тирәнрәк таныштыру өчен сүзне директорыбыз Закиров Дилүс Ридәл улына бирәбез. 2023-2024 уку елын мәктәбебез тулы составта укытучылар һәм тулы составта укучылар белән башлап җибәрде. Иң мөһиме, безнең бөтен мөмкинлекләре булган мәктәбебез һәм анда һәрбер фәннәрне тирәнтер укытырдай укытучыларыбыз бар. Бу безнең инде, мин әйтер идем, иң зур уңышларыбыз. Һәм инде безнең киләсе узган елдагы максатларыбызны һәм уңышларыбызны барлап китсәк, мәктәбебез 2022-2023 уку елларында олимпиада нәтиҗәләре буенча район күләмендә 3нче урынны алуга иреште. Инде иң зур уңышыбызны атап үтсәк, ул 2022-2023 уку елында тәрбия эшен оештыру буенча мәктәбебез иң яхшылар исәбендә дип табылды һәм кубок һәм акчалата бүләккә ия булды. Инде безнең, кыскача гына әйткәндә, мәктәбебез алдында түбәндәге бурычлар тора. Безнең укучыларыбыз саны әз булса дагын, әмма безнең эшләгән эшләребез һәм алга куелган планнарыбыз, ирешәсе уңышларыбыз күп булырга тиеш дигән девиз астында без бу елдагын эшебезне дәвам итәбез. Форсаттан файдаланып, мин шушы укытучы остаз елында барлык коллегаларымны, барлык ветеран укытучыларыбызны шушы ел белән, шушы бәйрәм белән тәбрикләп үтәсем килә. Барыгызга дагын зурдан зур уңышлар. Инде пенсионерларыбызга тыныч күңелле картлык теләп, бергә-бергә алар белән киңәшләшеп, киләчәктә дә эшебезне алып барырбыз дип ышанып калам. Һәм инде үземнең коллегаларыма, укытучы хезмәтенә тугры булганнар өчен бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Укучыларыбызга алда дагын уңышлар. Безнең укучыларыбыз бик талантлы һәм булдыралар, һәм без бу уку елында дагын алар белән зур үрләрне яуларбыз, яңа җиңүләргә ирешербез дигән ышанычта, теләктә калам. Укучыларыбыз һәм укытучыларыбыз күп төрле конкурс бәйгеләрдә, ярышларда, фәнни практик конференцияләрдә, фән олимпиадаларында бик актив катнашалар һәм нәтиҗәләребез дә куандырырлык. Мәктәптә бүгенге көндә 47 укучы белем ала. Укучылар фән олимпиадаларында даими катнашып киләләр. Агымдагы уку елында олимпиада җиңүчеләре белән таныштырып китәбез. Муниципаль этапта 4нче сыйныф укучысы Хадиев Нурбек математикадан 1нче урын, җитәкчесе Мифтахова Гөлсен Расим кызы. ОБШ фәненнән 1нче урын, укытучысы Закирова Ләйсән Рафил кызы. 5нче сыйныф укучысы Яруллина Язгөл муниципаль этапта татар теленнән 1нче урын, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нәкыйф кызы. Тормыш иминлеге нигезләре фәненнән 1нче урын, җитәкчесе Ибраһимов Рамил Зөфәр улы. Математикадан 1нче урын, җитәкчесе Хайруллин Таһир Әгъләмҗан улы. Тәҗетдинова Зәйнәб әдәбият фәненнән 2нче урын, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нәкыйф кызы. Тимурбаева Азалия рус теленнән 2нче урын, җитәкчесе Сидикова Рауя Рафаэль кызы. Зарипова Гаделия әйләнә-тирә фәне буенча районда 3нче урын, җитәкчесе Закирова Ләйсән Рафил кызы. Ниғмәтҗанова Камилә рус әдәбияты фәненнән 3нче урын, җитәкчесе Сидикова Рауя Рафаэль кызы. Яруллина Язгөл республикада татар теленнән призер, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нәкыйф кызы. Тормыш иминлеге нигезләре фәненнән республикада призер, җитәкчесе Ибраһимов Рамил Зөфәр улы. Ибраһимова Камилә республикада әдәбият фәненнән призер, җитәкчесе Зарипова Гөлнара Нәкыйф кызы. Укытучыларыбызның уңышларын күренеп сөенми мөмкин түгел. Технология укытучысы Мөбәрәков Рафил Илһам улы ел укытучысы 2023 конкурсында җиңүче. Физкультура укытучысы Ибраһимов Рамил Зөфәр улы призер булды. Иң яхшы мәктәп җитәкчесе бәйгесендә Закиров Дилүс Ридәл улы җиңүче. Ә иң яхшы мәктәп директоры урынбасары бәйгесендә Гарифуллина Кадрия Хайрнасовна җиңүче булдылар. Сабырлыгың җитсен аңларга. Кешенең иң матур истәлекләре, иң изге хыяллары, иң беренче шатлык-куанычлары аның бала чагы яки үсмер чоры белән бәйләнгән була. Менә шушы матур истәлекләр арасында шактый урынны мәктәп, балачак дуслары һәм, әлбәттә инде, укытучылар алып тора. Иң беренче мәктәп бусагасын атлап кергән көннән алып, зур тормышка озатып, соңгы кыңгырау чыңлаган көнгә кадәр, бала белән һәрчак янәшәдә аның укытучысы атлый. Ул аны белем дөньясына алып керә, яхшыны яманнан аерырга, хезмәт һәм иҗат шатлыгын тоярга, аңардан шәхес тәрбияләргә бөтен көчен куя. Укытучы. Нинди тирән мәгънә ята бу сүздә. Үзенең көчен кызганмыйча, үз баласыдай саклап, яклап йөрүче син укытучы. Авыр чакларда беренче булып ярдәм итүче дә, каршылыкларны да җиңүче син укытучы. Укытучы, әлеге бөек һөнәргә иң-иңнәре, киң холыклы, шул ук вакытта каршылыклар алдында югалып калмый торган, үз фикерен үткәрергә сәләтле, тирән белемле, ә иң мөһиме, бала җанлы һәм нечкә күңелле кешеләр генә лаектыр. Нәкъ менә шушындый сыйфатларга ия укытучылар эшли безнең мәктәбебездә. Шундыйларның берсе Гарифуллина Кадрия Хайрназ кызы. 38 ел укытучылык хезмәтен башкара. Аның укучылары илебезнең төрле почмакларында көч куя. Гадел, тырыш, таләпчән укытучыбыз ул. Мишин төп мәктәбендә укыту эшләре буенча директор урынбасары булып эшлим. Урынбасар булып инде 2010 елдан бирле эшлим. Мин бу мәктәпнең укучысы, 1981 елда шушы мәктәпне тәмамлаганнан соң Арча педучилищесында укыдым, аннары Казанда математика укытучысында укыдым һәм аннан соң инде Керәнне башлангыч мәктәбендә мөдир булып эшләдем. Әйткәнемчә, инде 2010 елдан шушы мәктәптә укыту эшләре буенча директор урынбасары. Безнең мәктәп гомумән дә уку эшләре буенча да, тәрбия эшләре буенча да алдынгы урыннарда бара дип саныйм инде мин районда. Үзебезнең мәктәптә ел саен олимпиада буенча урыннар алып киләбез. Укучылар бик күп яхшы нәтиҗәләргә ирешәләр. Инде менә 3 ел рәттән олимпиада нәтиҗәләре буенча районда 3 урынны алабыз. Шулай ук безнең ОГЭ фәннәре буенча дагы нәтиҗәләребез бик яхшы. Укытучыларыбыз безнең, мин уйлавымча инде бик көчле укытучылар. Алар һәрвакыт бер-берсе белән ярдәмләшеп, бер-беребез белән аралашып, бер-беребезнең фикерләрен тыңлап эшлибез. Укытучылар коллективына чын күңелдән менә телевидение аркылы дагын рәхмәтемне җиткерәсем килә. Нәрсә генә әйтсәк тә, нәрсә генә планлаштырсак та, уйласак та бергә эшлибез. Ел саен бит инде яңалыклар кереп тора. Менә быел яңа федераль образовательный программа буенча эшләргә туры килде. Һәр укытучы үзенә тапшырылган эшне җиренә җиткереп эшли. Рабочий программа дибез инде без аны, эш программаларын җиренә җиткереп эшләп инде миңа алар күптән тапшырдылар. Аны яңалык булып тора инде 5-9 класс дип яңа ФГОС дибез инде федераль дәүләт стандартларына туры китереп эшләделәр. Гомумән мәктәбебездә бөтен укытучылар дагын һәм укучылар дагын бик тәрбияле, җиренә җиткереп эшли белә торган укытучылар һәм укучылар дип саныйм инде мин үзебездә. Россия президенты Владимир Путин 2023 елны укытучы һәм остаз елы дип игълан итте. Бу карар укытучыларның югары статусын тану һәм аларның башкарган эшенең мөһимлеге турында сөйли. Президент биргән күп йөкләмәләр укытучы һөнәренең абруен күтәрүгә, аларга социаль ярдәм күрсәтүгә, һөнәри үсешкә карашны үзгәртергә юнәлтелә. Илза Марат кызы, безнең мәктәбебезне тәмамлап, Арча педагогия көллиятендә укып, хәзер 27 ел буе башлангыч сыйныф укучыларына белем һәм тәрбия бирә. Ни өчен сез мөгаллим белгечен сайларга булдыгыз? Шуның турында сөйләп үтсәгез иде. Бу һөнәрне сайлавым юкка түгелдер. Чөнки кечкенә вакытта ук иптәш кызларым белән гел укытучылык уйный торган идек. Аннары мәктәпкә укырга кергәннән соң беренче укытучым Сөмбелә Миннегалиевнаның да дәресләрен бик яраттым. 11 сыйныфны укыганнан соң Арча педагогика көллиятенә юл тоттым. 1996 елдан шушы хезмәттә. Мин укучыларымны бик яратам. Аларның уңышларына сөенәм. Аларның уңышлары минем дә уңышым. Шуңа күрә бүгенге көндә дә хезмәтемә бик яратып киләм. Остаз, укытучы. Төрле чорларда төрлечә аталса да, аның максаты бер: киләчәкне гыйлемле кешеләр белән баету. Сез дөньядагы барлык уңай сыйфатларны үзегезгә туплагансыз. Алай да иң элек белем чишмәсенә сукмак салучы, хәзерге вакытта лаеклы ялда булучы остазларыбыз Марзия Хаҗи кызы, Әминә Ихсан кызы, Әлфирә Дәүләтгәрәй кызы, Сәүнәрия Хәбир кызы, Рабига Зәйни кызы, Ринат Ислам улы, Асия Хәйбри кызы, Раил Миннәхмәт улы, Фәрдия Махиян кызы һәм Рамил Салих улы Мустафиннар, Сөмбелә Миннегали кызы, Нурия Рифкат кызы, Рузия Габделбар кызы, Гөлфинә Миңнулла кызы турында әйтми мөмкин түгел. Хәер, күп сөйләп торырга кирәкме икән? Аларның бөтен гомере авылдашларының күз алдында узган ләбаса. Гатауллин Рим Абдулла улы 1973 елның август аенда Яңа Мичән 8 еллык мәктәбендә директор итеп билгеләнә. Шул вакыттан бирле химия, биология фәннәрен укыта. Педагогик хезмәт җиңел генә бирелми. Аңа мәктәпне җылытырга, төзәтү эшләре алып барырга, бердәм дус-тату коллектив тупларга, балаларның тырышып укуларына ирешергә, аларның җәйге ялларын оештырырга, колхозлар белән ныклы элемтә тоту һәм башка мәшәкатьләр барысы да үзенә иде. Ә менә шундый авыр чакларда аңа өлкән укытучылар Банат апа, Фәридә апа, Әхмәт абый, Сәгадәт апа, Сабир абыйлар ярдәмгә килә. Эшлеклелеге, иҗади эзләнү, яңалыкка омтылу кебек күркәм сыйфатлары белән үрнәк булып тора. Аның үткән тормыш юлында күңелдә якты эз калдырган вакыйгалар күп була. 1973-1975 еллардан алып партоешма секретаре, пропагандист булып эшли һәм район башкарма комитетының Мактау грамоталары белән бүләкләнә. 1988 елда Мәгариф отличнигы дигән мактаулы исем бирелә. Хәерле көн, кадерле ветеран укытучыларыбыз! Көзнең шушы матур, нурлы көнендә сезне биредә күрүебезгә чиксез шатбыз. Бүгенге җанлы әңгәмәбезгә кушылуыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә саулык-сәламәтлек, ак бәхетләр, зур уңышлар телибез. Тормышыбыз маягы сез, һәр эштә үрнәк безгә, сәламәтлек, озын гомер телибез бүген сезгә. Бәйрәмебезгә олы бер ямь өстәп бирергә килүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба да озак еллар буе шушылай матур итеп җыелырга, күрешергә язсын. Кояш елмая күктә, котлап бар өлкәннәрне, телибез сезгә бүген иң изге теләкләрне. Бүген безнең мәктәбебездә бик күп еллар буе балаларга белем һәм тәрбия биргән зур хөрмәткә лаек ветеран укытучыларыбыз бар. Равил Миннәхмәт улы, сез менә озак еллар мәктәп директоры булып эшләдегез, химия, биология фәннәре буенча балаларга тирән белем һәм тәрбия бирдегез. Менә шул чакларны искә төшереп алсак иде. Мин үзем Тимершыкта туып үскән егет инде, егет дип әйтик. 83 елда шушы Мичән җирлегенә килдем. Безнең анда ул вакытта директор Рим Абдуллович иде, бик җылы каршы алдылар. Торырга өй бирделәр. Аннан соң ул вакытта әле военрук хезмәтен башкардым мин. Аннан соң тора-бара биологиягә укытуга күчәсе булды инде. Аннары шул химия фәннәре буенча яңадан белем алып, шушы фәннәрне укыттым. Рузия Габделбәр кызы, сез бик күпләрнең яраткан укытучысы, хөрмәтле шәхес. Мәктәп, укучылар, дәрес вакытлары бүгенге көндә дә төшләрегезгә керәдер. Укыткан елларыгыз хатирәсен бер барлап алыйк әле. Рәхмәт, әйе, мәктәп еллары төшкә керә инде ул укытучының. Бигрәк тә инде ронодан килгән тикшерүләр төшкә керә, һаман да әле. Ә истә калганнарга килгәндә, миңа бигрәк тә элек укыткан, иң беренче елларда укыткан балаларның саны күп булуы истә калган. Мин гомерем буе аз комплектлы мәктәптә эшләргә туры килде. Бер класста 14-әр, 15-әр, ике класс укыта идек. Ул соңгы елларда гына балалар саны кимеде. Аллага шөкер, соңгы елларда Мичән урта мәктәбендә аз санлы балалар белән эшләргә дә насыйп булды. Хәтта бер елны бер генә класс укытырга да насыйп булды. Башта мин Икшермә урта мәктәбендә эшләгән идем. Анда 6 ел эшләргә туры килде. Калган гомеремне шушы Мичән мәктәбендә эшләдем инде. Шуннан лаеклы ялга киттем. Һәм хәзерге көндә дә барысы да истә. Фәрдия Махияновна, Рамил Салихович Мостафиннар, сез безнең өчен үрнәк укытучылар гаиләсе. Һаман шул яшь булып калуыгызның сере нәрсәдә? Рәхмәт. Еллар үзенекен итә инде ул. Ләкин күңел һаман да мәктәптә сагындыра, укучылар белән аларның урамнан үтеп киткәнен күрсәң дә, күңел алар янына ашкына, күрәсе килә, сагындыра мәктәп еллары. Кайберләре белән аралашырга туры килә якыннан. Менә шулай алар белән аралашып, хәлләрен белешеп, күңелебез һаман да яшь кебек тоела инде. Әлбәттә, эшләгән еллар алар иң актив, иң кадерле хатирәләргә бай еллар инде. Укучылар белән эшләвебез, хезмәт юлыбызның алар белән узуы безнең өчен бик күңелле хәл инде, сагындыра торган мизгелләр. Менә шулай иттереп хәтерлим мин гүзәл мизгелне дип, яшьлекләрне сагынып яшибез инде без. Яшь булып калуның сәбәпләре инде менә минем янда утырган җәмәгатем әйтеп китте. Мин өстәп кенә әйтермен инде. Аның өчен Яшь вакыттан, мәктәптә укыган елдан алып дип әйтим инде, физкультура белән шөгыльләнергә кирәк. Һәм инде менә анда инде барсы да керә, гигиена, режим. Минем әнием укытучы кеше, гомер буе 40 елдан артык башлангыч классларда белем бирде. Шул безне, мин үзем әтине хәтерләмим, бик яшьли безнең әти вафат булган. Шуңа миңа әтисез үсәргә туры килде, абыйларым бар иде. Әни безне бик пөхтәлеккә, режимга, гигиенага өйрәтте. Инде әнием үзе генә ялгыз гына булгач, бу мәктәпкә кайтырга туры килде. Шушыннан менә ничә еллар менә Равил Миннәхмәтович әйтеп китте, спорт буенча һәм сәламәтлек буенча бик зур уңышларга ирештек дип әйтәсем килә. Минем дә бит теге әллә нәрсә теге урыс әйткәндәй кырмасак та, но барыбер үзебезнең эшне эшләп бардык. Балаларыбыз, мәсәлән, имгәнүләрсез бер бала серьезный травмалар алмыйча, спорт булгач инде травмалар буенча калмый. Россия рәхәтле барып җитмәсәк тә, Татарстан район буенча уңышларыбыз бар. Сөмбелә Миннегалиевна Ибраһимова, рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләдегез. Шигырь язу сәләтегез дә бар. Укучыларны имтиханнарга әзерләү, дәрес укыткан чакларыгызны бер искә төшереп үтик әле. Мин үзем бик матур табигатьле Түбән Утар авылында туып үстем. 78 нче елны Курсабаш сигезьеллык мәктәбен тәмамлаганнан соң Арча педагогия училищесына укырга киттем һәм аны 1982 нче елда тәмамлагач, читтән торып, Казан дәүләт педагогия институтының историко-филология факультетында рус теле һәм әдәбияты укытучысы булырга укырга кердем. Бер үк вакытта хезмәт юлымны туган авылымның мәктәбендә, аз комплектлы мәктәптә башлап җибәрергә туры килде. Үзем мәктәп мөдире, өч сыйныф балалар укытам. Дәрестән соң шулай ук балалар белән эшлибез, класстан тыш эшләр. Анда инде нинди генә эшләр эшләмәдек ул вакыттагы балалар белән. Аннан инде мин 1983 нче елны Яңа Мичән башлангыч мәктәбенә башлангыч сыйныфлар укытырга билгеләндем. Һәм шуннан соң башлангыч сыйныфларны укытканнан соң 1988 нче елны институтны тәмамладым мин 1987 дә мине рус теле укытучысы итеп монда эшкә чакырдылар. Гатауллин Рим Абдуллаҗанович бик шундый әйбәт директор, каршы алды, кирәкле кадрлар итеп безне санады ул һәм эшкә мөнәсәбәтебез дә аңа хөрмәт белән башланып китте. Шигъриятне яратам, иҗатымны да матбугатта бастырып торалар, төрле конкурс-бәйгеләрдә катнашырга бик яратам. Шул, рәхмәт. Барыгызга да уңышлар, сәламәтлек телим. Хәзер табигатьнең иң матур вакыты, алтын көз. Менә шул турыда бер иҗат җимешемне сезгә тәкъдим итәм. Бәхет җыры. Бар җиһанда көз балкышы, Төсләр күчә күзләргә. Сагыш түгел, шатлык белән Керик, дуслар, көзләргә. Кызыл миләш башын игән, Тәлгәшләре тулышкан. Җәйге кояш битен үпсә, Көзге яңгыр юышкан. Бәрхет чәчәк, кашкарыйлар Көзге көн кочагында изрәгәннәр. Йөрәк кенә яна үз учагында. Ул учакта үткән еллар, үткән көннәр ялкыны, Җәйнең хәтфә яшеллеген бизи көзнең алтыны. Алтын тәңкә сибә җиргә көзге җил, ул эшкуар. Бакчаларда җыйган уңыш, нәүрәпләрдә көз, кыш чыгар. Тырыш хезмәт куйсаң гына сыйлы була табын да. Бәхет җыры ишетелә көзге яфрак шавында. Бәхетле булыгыз! Укытучы эше үлемсез. Ул чәчкән орлыклар шытып яңа үрентеләр бирә. Хәзерге көндә мәктәптә эшләүче укытучылар, Кадрия Хәернасовна, Сәрия Солтановна, Финә Мәгъруфовна, Рамил Зөфәрович, Рафил Илһамович, Гөлнара Нәкыйфовна, Гөлгенә Наилевна, Равия Рафаэлевна, Миләүшә Салиховна, Таһир Галәмҗанович, Миләүшә Гафуровна, Алсу Раулевна, Алинә Илдусовна, Дилүс Ридәилевич, Гөлсирән Расимовна, Илүзә Маратовна, Ләйсән Рафиловна, Гөлнара Раилевна. Алтыннан да кыйммәтле, оҗмах нигъмәтләреннән дә кадерле булган нәрсә, тәрбияле баладыр, дип яза Ризаэтдин Фәхретдин. Тәрбия эшенең төп бурычы, асылда, бала шәхесенең барлык эчке табигый көчләрен хәрәкәткә китерүдән, аны рухи һәм физик яктан әзерләп, яңа җәмгыять шартларында интеллектуаль-әхлакый шәхес буларак эш итә алучы ирекле бер зат итеп тәрбияләүдән гыйбарәт. Тәрбияви юнәлешләргә таянып эш иткәндә, сәламәт, яңалыкка омтылучан, лидер, белемле, үз тарихын, мәдәниятен белгән, хезмәт тәрбиясе алган шәхес тәрбияләүгә мөмкинлекләр ачыла. Дәрестән тыш эшләр белем бирү процессының бер өлеше булып тора. Шуңа күрә укучыларның белемнәрен тирәнәйтү, эстетик зәвыгын үстерү, дөньяга карашларын формалаштыру, иҗади сәләтләрен үстерү максатыннан мәктәптә сыйныфтан тыш эшләрне оештыруга да нык игътибар бирелә. Килешле кыяфәтле, зәвыклы киенгән, әдәпле, әхлаклы тотышлы, ышанычлы адымнары белән туры карап алга баручы укытучы образы турында күп сөйләп була. Ә менә шул образны тормышта тулысынча ачкан, шул камиллекне үзендә туплаган укытучы һәм остазның үзе белән әңгәмәләшү тагы да мавыктыргычрак. Укытучы, иң мөһим һәм кирәкле һөнәрләрнең берсе. Аларның хезмәтләре авыр, катлаулы, җәмгыятькә күп файда китерә торган. Тәрбия эше укучы шәхесенә һәм мәктәптә аның үсеше өчен шартлар тудырырга педагоглар һәм укучыларның үзара балаларның бер-берсе белән, педагоглар һәм ата-аналарның укучылар белән хезмәттәшлегенә нигезләнгән. Мәктәптә мөгаллимнәрнең бурычы мәктәпне бала өчен уңайлы һәм җылы икенче йорт итү. Анда һәр балага җаны теләгән эш табу, аларны кыерсытмау һәм аңларга тырышу. Тәрбия эше район балалар һәм яшьләрне тәрбияләү программасына нигезләнеп оештырылды. Тәрбия программасы юнәлешләре нигезендә этаплап үткәрелә торган класстан тыш эшләрнең эчтәлеге, форма һәм чаралары планлаштырылды. Узган уку елы нәтиҗәләре буенча безнең мәктәп махсус кубокка һәм премиягә лаек булды. Хәзерге заман мәктәбенең иң зур бурычы уйларга, фикер йөртергә, сәләтле, заман сулышын тоеп алга атлаучы, уйлап табучан, югары әхлаклы, үз халкының тарихын, мәдәниятен белүче иҗади шәхес тәрбияләү. Һәр баланың кечкенә генә булса да сәләтен күреп, аны үстереп, балада үз-үзенә карата ышаныч тудырып, көтелгән нәтиҗәгә дусларча мөнәсәбәт аша ирешергә мөмкин. Балаларга җыр-моң тәрбиясе бирүнең бай традициясе хәзер тагы да югары үсеш алды. Сәнгатькә гашыйк балаларның саны бик күпкә артты. Шуны истә тотып, мәктәбебездә вокал һәм инструменталь ансамбль түгәрәкләре эшләп килә. Алар анда җырларга да, уен коралларында да уйнарга өйрәнәләр. Җитәкчеләре Хадиева Гөлгенә Наил кызының тырышлыгы нәтиҗәсендә район, республика күләм конкурсларда алдынгы урыннарны яулыйлар. Мин дәресләремдә балаларны татар халык җырлары, уен кораллары, композиторлар, язучылар иҗаты белән таныштырам. Бик күп конкурсларда катнашып киләбез. Мондый эшләр укучыны тагы да дәртләндерә, кызыксыну уята. Мин укыткан балалар балачак елларын, мәктәптә укыган чакларны бары якты яктан гына искә алсыннар өчен кулымнан килгәннең барысын да эшләргә тырышам, ди Гөлгенә Наил кызы. 2023 ел Татарстан Республикасында милли мәдәниятләр һәм традицияләр елына багышлана. Быел укытучыларның август киңәшмәсендәге күргәзмәнең темасы да үзенчәлекле. Милләт яме йола бәйрәмнәрдә дип исемләнгән. Мичән төп мәктәбе коллективына Чечен Республикасының гореф-гадәтләре, милли ризыклары, кием-салымнары, уен-көлке биюләрен өйрәнергә туры килде. Тырышлыгыбыз да юкка түгел, әлеге күргәзмә буенча район мәктәпләре арасында икенче урын яуладык. Баланың сәламәтлеге нык булуы мәктәптә яхшы укуга нигез булып тора. Спорт уеннары балаларда көчле, җитез, чыдам, кыю, тәртипле, тотнаклы булу кебек сыйфатларга тәрбияли. Хәрәкәт күнекмәләрен үстерә торган барлык төр уеннар баланың физик үсешенә генә түгел, акыл үсешенә дә уңай йогынты ясый. Башка авылларны әйтә алмыйм, әмма безнең мәктәп егетләре һәм кызлары волейбол белән җенләнгән. Балаларны физик яктан тәрбияләү максатыннан Ибраһимов Рамил Зөфәр улы җитәкләгән волейбол түгәрәге нәтиҗәле эшләп килә. Спорт бәйрәмнәрендә, хәрәкәтле уеннарда һәм ярышларда бик теләп катнашалар. Без барыбыз да Сәламәтлек үзебезнең кулда дигән девиз буенча яшибез. Спорт яратучы балаларга биредә бөтен кирәкле җиһазлар бар. Дәресләрдән соң мәктәп проекты буенча мәктәптә фәнни-техник иҗат юнәлеше буенча судомодельләштерү түгәрәгендә 15 бала шөгыльләнә. Балаларны техник юнәлешләргә тарту заман таләбе, ди түгәрәк җитәкчесе Мөбарәков Рафил Илһамович. Иң элек бу гамәл үсмерләрне урамда йөрүдән тыя һәм иҗади мөмкинлекләрен үстерергә булыша. Техник белгечлекле һөнәрләрне сайлауда зур ярдәм була ала. Түгәрәк бер-ике генә ел эшли башласа да, нәтиҗәләр күзгә күренерлек. Ситдиков Салаватның республика күләмендә беренче, икенче урыннары бар. Үзенең бәхетенә һәм киләчәк куәтенә бару юлында кешелек тудырган барлык могҗизаларның иң катлаулысы һәм бөеге, мөгаен, китаптыр. Китап безнең өчен җансыз бушлык дөньясыннан хәрәкәтчән тормыш дөньясына карый торган тәрәзә, дигән Алексей Максимович Горький. Китапханәсез мәктәпне күз алдына китерү кыен. Мәктәп китапханәсе һәр укучы һәм укытучының төп таяну ноктасы булып тора. Белешмә сүзлекләр, методик ярдәмлекләр, матур әдәбият, вакытлы матбугат чаралары, һәммәсе бүгенге укучыга багышлана. Китапханә ул мәктәп терәге, ә мәктәп белем йорты. Мәктәп китапханәсе укучыларны белемле итүдә зур роль уйный. Белемнең күп өлешен кеше үзлегеннән китаплардан ала. Уку елы дәвамында укучыларның барысы да кайнар ризык белән тәэмин ителде. Барлык укучылар өчен дә ике тапкыр мәктәп ашханәсендә туклану оештырылды. Мәктәп бакчасында үстерелгән яшелчәләр ел дәвамында балаларга бушлай ашатыла. Тулаем алганда, азыкның сыйфатыннан укучылар канәгать. Авыл мәктәбен мәктәп яны тәҗрибә участогыннан башка күз алдына да китерүе кыен. Бакча безне хезмәт сөяргә, эш белән чыныгып үсәргә өйрәтә. Эше барның ашы бар, диелә халык мәкалендә. 35 сутыйлы участогыбыздан нәтиҗәле файдаланырга тырышабыз. Мәктәп коллективы һәм укучылары тырышлыгы белән яшелчәләр, җиләк-җимеш үстерәбез. Тирә-юнебезне төрледән-төрле чәчәкләр белән бизибез. Кәбестә һәм помидор ишелеп уңды, аны тозлап, төрле салатлар ясап куйдык. Ел буена эшләүче теплица авылда гына түгел, бөтен районда аерым урын алып тора. Орлыклар январьда ук чәчләп, мартта яңа җитешкән кыяр ашый башлыйбыз. Артканы район халкына да тәкъдим ителә. Адаштырмас маягыбыз, мәктәп. Юлда юлдаш туган телебез. Туган телне, җирне сөйсәк кенә, якты булыр безнең көнебез. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып, безнең мәктәбебезне тәмамлаячаклар дип ышанып калабыз. Безнең тапшыруыбыз ахырына да килеп җитте. Сезнең белән Камилә Ибраһимова һәм Тимербаева Азалия булдык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!